Мында урындык ясаучы хезмәткәрләр 1 минутта утырып тормый. Дания Гыймәтдинова фанер комбинатында 4 ел эшләй. Дусларга кунакка баргач, үзебез ясаган урындыкларны күреп горурланып куям ди. Кибетләрдә, кешеләрдә, туганнарда бөтенсендә бар. Урындык бик удобный, мобильный, берсенә берсен җыеп куясың да бик җайлы гына. Эш кимемәдә эшебез бар, Аллага шөкер эшлибез. Тагын да әйбәтрәк булыр дип өмет итәбез инде. Әйбәт кенә булыр дип. Бүген мондагы эш барышы белән Татарстанның икътисад министры Мидхәт Шаһиәхмәтов танышты. Комбинат республика икътисадында мөһим роль уйный. Ай ярым элек 2 кибете бездә вакытлыча эшен туктаткач, алар 10% заказны югалта. Узак та үтми яңа заказчы табалар. В новых экономических условиях Яңа икътисади шартларда сәүдә базарына яраклашабыз. Җитештерү күләмен киметмибез. 2021 елда үзебезнең алдыбызга куйган максатларга нигезләнеп эшлибез. для себя поставили в 2021 году. Менә Яшелүзәндәге фанера җитештерү комбинаты кечкенә генә күренсә дә, биредә 940 кеше хезмәт куя. Ә бу якта алар җитештергән продукцияне күрергә мөмкин. Менә мисал өчен аена шундый 50 мең урындык ясыйлар. Шулай ук менә шундый мотор стәлләр һәм затлы кәнәфиләр дә аларның хезмәт җимеше. Яшелүзәндәге корабль төзү заводы ил икътисады өчен әһәмиятле предприятие. Монда пассажир йөртүче һәм хәрби суднолар төзиләр. Санкция шартларында да көймә комга төрәлми, чөнки тәҗрибәләре зур. Завод «Горько» у нас уже под санкциями 2014 года. Бу завод 2014 елдан бирле санкция шартларында инде. Алар чит ил товарларын Россияникенә алыштыру үстендә эшли. Шуңа әлегә кыенлыклар юк. Здесь мы не видим каких-то особых проблем. Дәүләт заказларын үтәү максатыннан бүген заводта бер юлы 20ләп кораб төзелә. Работаем мы с заказчиком как с Калининградом. Чагыштырып карасак, без Калининградтан алып, Ирак көнчыгышка кадәр төрле заказ бирүчеләр белән эшлибез. Кем хезмәттәшлек итәргә тели, һәрчак эшкә тотынырга әзер. Монысы Яшелүзәндәге Полюс фирмасы, алар КАМАЗ һәм Россиядәге башка йөк машиналары өчен запчастлар җитештерә. Хәзер компонентлар җитмәү сәбәпле КАМАЗда К5 модельле машиналар чыгару кыенлашкан иде. Полюс оешмасы ярдәме белән быел К5-не кабаттан җыя башларлар дип көтелә. Наше предприятие будет замещать импорт. Гоммән Яшелүзән районында икътисад тотрыклы үсештә. Ситуация стабильная, халык эшли, кадр потенциал буенча халык җитми. Бу все равно эшләргә кирәк. Бездә бар механический колледж, без маташабыз яна учреждение Сарга судостроительный колледж. Оешмалар белән танышып чыкканнан соң икътисад министры эш барышын уңай бәяләде. Монда республика һәм ил хөкүмәтенең ярдәме зур булуын әйтте. Люди все на рабочих местах. Күргәнебезчә, бөтен кеше дә эштә. Моңарчы чит илдән кертелә торган товарларны үзебезнекенә алыштыру мәсьәләсе дә хәл ителә. Аңлашып эшләгәнгә күрә үсеш юллары билгеле. Татарстан президенты куйган бурычларны үтибез. Бүген Татарстанда икътисад үсешендә зур роль уйнаучы федераль дәрәҗәдәге 59 һәм 300-дән артык республика оешмасы бар. Аларның тотрыклы эшләве икътисадның өзлексез үсеше дигән сүз. Яшелүзәннән Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа гасыр каналы.